Тапшыруның алдагы котлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Кузахметова Гөлфия Сабир кызына юллыйбыз. Бүген ул үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Кузахметов Рафаэль Калимуллович, кызы Зөлфия, кияве Ринат, кызлары Залина, улы Айрат, килене Юлия, кызлары Амина һәм Амелия, кодагылары Рәхимә Исхаковна, Сәмәт Махмудович һәм Галия Абдрәкиповна котлап, җылы теләкләребезне җиткерәбез. Сөекле кешебез 1963 елның 10 мартында Иске Кулатка районы Карамалы авылында якты дөньяга килә. Авыл мәктәбен тәмамлап, Ульяновск шәһәренең Книжный техникумында сайлаган һөнәрен үзләштерә. Янәдән туган ягына әйләнеп кайткан яшь кыз хезмәт юлын мәктәптә башлый, аннары кибеттә дәвам итә. 1988 елда Югары Терешка авылы егете әтиебез Кузахметов Рафаэльне очратып кияүгә чыга. Олы мәхәббәттә ике балалары, кызлары Зөлфия, уллары Айрат та якты дөньяга туалар. Яраткан хатыным, бүген синең матур бәйрәмең. Шуңа күрә без бергә җыелып, сиңа йөрәк түрләреннән ургылып чыккан якты хисләребезне җиткерәсебез килә. Башлап аз гына синең хакта сөйләп китик. Мине син бәхетле ириттең. Ике баламны бүләк итеп, бер ах чыгармыйча, якыннарымны хөрмәтләп, бик матур бергә гомер итәбез. Бу тәрбияне сиңа әти-әниең биргән. Шундыктан аларга беренчедән олы рәхмәт. Сөеклебез, бәхетең ашсын, ташсын. Бар изгелекләрең өчен мең рәхмәт. Алга таба да бер авыздан шулай матур гомер итик. Кадерле әниебез, яраткан әбекәебез, синдәй гүзәл кешеләрне бу дөньяда очратып сирәк була. Төрле көннәребез булгандыр. Тигез генә үтеп булмый гомерне. Ләкин син безне һәр чак аңладың, тыңладың, ишеттең, кирәк булган алтын киңәшләреңне бирдең. Гомеремнең бар мизгелләрендә дә сез әтиебез белән олы таянышларыбыз булдыгыз. Оныкларыгыз да сезне үлеп яратып, нык хөрмәт итеп яшиләр. Барысы өчен дә рәхмәт сиңа. Сөекле туганыбыз, кодагыебыз, юбилеең котлы булсын. 60 яшең, 60 төрле бәхет истәсен. Күз карашың бер дә моңсулык таратмасын. Кадерле кешебез бүген бәйрәмнәрен каршылый. Тормышы иген кырыдай пешеп җилләрдә шаулый. Алтын аның куллары ла, көмеш булсын саулыгы, бер кайчан юешләнмәсен яшьләрдән кул яулыгы. Балаларың чәчкә сыман, гөрләтеп үскән инде. Тормыш иптәшен яратып, кулга балдагын киде. Сиңа ихлас күңелләрдән тик бәхетләр телибез. Синдәй күркәм кешеләр бу дөньяда юк дибез. Гомере матур җыр сыман кодагыебызның. Бары күзләребез тиеп, бәхетен генә югарыдан күпсенмәсеннәр иде. Безнең кадерле кешебез шикелле кодагыйлар бик сирәктер. Ул кеше хәтере саклаучы, барышын уйлап кына, сүзен үлчәп кенә сөйләүче. Аңа нинди вакытта гына мөрәҗәгать итсәк тә, ул дөрес, төпле киңәшен таба. Кайсы вакытта гына булса да, төнме, көнме кирәк булса ярдәмгә чаба. Кодагыебыз, заманадан калышмыйча, син аның белән бергә атлап яшисең. Яшьләр белән дә, үз тиңдәшләрең белән дә уртак тел таба аласың. Кадерлебез, сиңа чын күңелдән бала оныклар бәхете генә түгел, оныкчалар бәхете татырга да телибез. Бу тормыштан мәгънә, ям һәм тәм табып яшә әле. Якыныбызга юбилейга без китердек чәчкәләр. Аны бүген күргән кешеләр бу бит яшь диярләр. 60 яшькә ошамаган, 18дән олырак, 2 тапкыр 30 дисәк, булыр әле тулырак. Йөзең чибәр, хылкың күркәм, барысы да сыклана. Бик күпләре якыныбыз синнән үрнәген ала. Алга таба безне бары яшә син шатландырып, тирә-юньгә җылың тарат, һәммәсен сыкландырып. Хөрмәтле Гөлфия Сабировна, якыннарыгыз юллаган бар теләкләр чынга ашсын. Без дә аларга рәхәтләнеп кушылабыз һәм сезгә бүләккә җыр юллыйбыз. Туган көнең белән, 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 туган көнең белән. Кояш чыккан, сәер итеп бүген, күзен кысып, серле елмаеп. Туган көнең белән котлап балкыр, тормас инде бүген ул баеп. Туган көнең белән котлап балкыр, тормас инде бүген ул баеп. Туган көнең белән, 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 туган көнең белән.
күлкілік елмаясың бүген, нұр сибеле яқын тирәңнән. Мәрхәмәтле жаның кояшка тиң, курыкмый ул усал җилләрдән. Мәрхәмәтле жаның кояшка тиң, курыкмый ул усал җилләрдән. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Еллар өстәлде дип кайгырма син, хәерләре белән өстәлсен. Яхшы хатирәләр калсын бары, үткәннәрдә калсын хәсрәте. Яхшы хатирәләр калсын бары, үткәннәрдә калсын хәсрәте. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Кызганычка туган көннәр елга бер генә. Кызганычка туган көннәр елга бер генә. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең